Münasebetler. Münasebetlerini nişe gitip kururga, nişe gitip tüzerge. Yigitler hem kızlar arasında bulgan münasebetler koyda kitirip çıgarırga tiyir. Yigitler özlerini nişe tuturga tiyir. Kızlar özlerini nişe tuturga tiyir. Kişilik dünyası yorulgandan birli мәңгілік сұрауlardır. Минем yanıma da, başka psikologlar yanına da ешқана şunday сұраулар белән мөрәҗәгать итәләр. Мин хәзер ялгызым, минем үземнең парымны табасым килә, яисә киресенчә, мин инде үземнең парымны таптым, ләкин безнең ни өчендер төгәл, дөрес, матур мөнәсәбәтләр төзеп булмый, безнең мәхәббәтебез каядыр юкка чыкты, яисә киресенчә, мәхәббәтебез шундый зур, бер-беребезне аңлый алмыйбыз дип әйтүчеләр бар. Шуңа күрә бу тема һәр вакытта да актуаль булып тора. Бүген без егетләр һәм кызлар арасындагы мөнәсәбәтләрнең төп 5 этабын айырып карыйбыз. Беренче этап танышу. Танышу этабында без капма-каршы җинес вәкиле белән танышабыз һәм бер кадәр генә бер-беребез турында мәгълүматны беләбез. Таныштык, аралаштык. Икенче этап иптәшләр дәрәҗәсенә җитү. Яисә без танышып кына калмадык, безнең нинди дә булса уртак фикерләребез бар, уртак кызыксынуларыбыз бар һәм без аларны иптәшләрчә аралашуда, иптәшләрчә очрашуда, барысында бергәләшеп тормышка ашырабыз. Иптәшләр булган вакытта без егет һәм кыз түгел, бәлки егет һәм егет, кыз һәм кыз булган мөнәсәбәтләрне дә мисалга китерә алабыз. Иптәшләр булган вакытта җинес аерымлыгы әле бик сизелми. Чөнки без иптәшләр белән танышып, аралашып 2 көн аралаша алабыз, һәм инде шуннан соң бөтенләй дә бу кешене күрмәскә мөмкинбез. Очрашмаска мөмкинбез. Минем иптәшләрем бик күп булырга мөмкин. Мин аларның кайберләрен хәтта хәтерләп тә бетермим. Мин алар белән конференцияда, командировкада, ялда танышам, аралашам, иптәшләрчә генә мөнәсәбәтләрне корам һәм бу мөнәсәбәтләр шунда ук тәмамланырга да мөмкин. Инде әгәр дә кешеләр уртак фикерләр, уртак ниндидер вакыйгаларда катнашып кына калмыйча, бер кадәр тирәнтенрәк үтәләр икән, 3нче этапка килеп җитәбез, дуслык этабы. Дуслык этабында нәрсә мөһим? Биредә егет һәм кыз мөнәсәбәтләре инде бер кадәр төпләнә дип әйтәбез. Биредә без уртак фикерләр, уртак вакыйгаларда, чараларда катнашу гына түгел, инде үзеңнең эш серләреңне, үзеңнең хыялларыңны башка кешегә белдерә башлау. Һәм шуның аркылы мин ачыла башлыйм. Мин үземнең күңелемне, йөрәгемне ачам. Теләсә кемгә үзеңнең күңелеңне, йөрәгеңне ачып булмый. Бары тик дус булган кеше белән генә минем өчен мөһим булган ниндидер вакыйгаларны, хис кичерешләремне уртаклашам. Һәм шушы 3нче этапка килеп җиткән вакытта монда инде егет һәм кыз арасындагы мөнәсәбәтләр шулай ук җинес аерымлыгына нигезләнми, биредә нинди генә җинестән булуга карамастан без дуслар булып яшәргә мөмкин. Миңа калса, менә шушы беренче 3 этап танышлар, иптәшләр һәм дуслар хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә, егетләр һәм кызлар өчен дә бер төрлерәк үтә. Биредә әлегә сине, үземнең каршыдагы кешене башка җинес вәкиле итеп күрү юк дәрәҗәсендә. Шуңа күрә чираттагы этап романтик этап дип атыйбыз. Нәкъ менә минем янәшәдәге кеше миңа егет буларак, яисә егетләр өчен кыз буларак ошый башлый. Мин аны танышым, иптәшем, дустым гына түгел, бәлки ниндидер тирәнтенрәк, минем өчен мөһим булган кеше итеп күрә башлыйм. Романтик этапның аерым бер билгеләре бар. Без буларны барысы да бик яхшы беләбез, алар безнең барыбызга да бик яхшы таныш. Биредә егетләр һәм кызлар бер-берсенә карата булган хисләрен белдерә башлыйлар. Ниндидер эшләр аркылы, ниндидер бүләкләр аркылы булырга мөмкин. Һәм бу безнең табигатьтән салынган, табигатьтән бирелгән әйбер. Игътибар итсәгез, хайваннарда да, кошларда да, табигатьтә дә без буны күзәтә алабыз. Кешелек дөньясында шулай ук кешеләр бер-берсенә карата булган хисләрен белдереп, икәүләшеп, икәү бергә каяда булса хәрәкәт итәләр. Һәм менә шушы ноктада гына без мөнәсәбәтләрнең ярала башлауы турында сөйли алабыз. Күп кенә яшьләр бүгенге көндә
менә шушы 4 этапны күрмичә, беренче 3 этапта ук инде үзләренә романтик мөнәсәбәтләр турында хыяллар төзеп, хыялланып, фантазиядә яши башлыйлар. Һәм бу мөнәсәбәтләрнең алга таба үсмәвенең сәбәбе дә булып тора. Шуңа күрә мин яшьләргә әйтер идем, егетләргә һәм кызларга төгәл итеп, әгәр дә сез үзегезгә ошаган кеше белән мөнәсәбәтләр кора башлыйсыз икән, менә нәкъ шушы вакытта без шушы 4 этапның кайсында икән дип үзегезгә сорау бирегез. Һәм шушы сорауга дөрес итеп, чын итеп җавап бирү сезгә ярдәм итәчәк моны аңларга. Әгәр дә без танышып, иптәшләрчә аралашып, дуслашып, романтик этапка егет һәм кыз пар буларак килеп җиткәнбез икән, чираттагы этап безнең җинси мөнәсәбәтләр. Шунысын әйтергә кирәк, җинси мөнәсәбәтләр этабына һәрбер парда килеп җитмәскә мөмкин. Ягъни романтик этап җинси этапка итә дигән сүз түгел. Монда әлбәттә һәрбер парның үзенең бер юлы бар. Ләкин психологиядә кабул ителгән мөнәсәбәтләрнең үсеше линиясендә без аны нәкъ менә шулай 5нче этап итеп карыйбыз. Әнде җинси мөнәсәбәтләрдән соң чираттагы этап һәм без аны соңгы этап дип әйтәбез. Русча әйткәндә моногамные отношения. Шулай ук аны гаилә мөнәсәбәтләре яисә бергә яшәү мөнәсәбәтләре дип әйтергә мөмкин. Биредә инде мин сине сайладым һәм бүгенге көндә синең белән булырга әзер, риза дип әйтүе кирәк һәрбер якыныңда. Мин үземнең күңелемдә төгәл итеп, үземнең кешемне сайладым, шуның белән алга таба гомер итәсем килә дип әйтәм икән, димәк без шушы соңгы 6нчы этапка килеп җиткәнбез дигән сүз. Якынча әйткән вакытта егетләрнең һәм кызларның мөнәсәбәтләре шушы 5 этапка сыеп бетә. Һәм инде соңгы 6нчы этап безнең улы тормышка чыгу, парның җитлегеп, бер-берсе белән булырга карар кылган очракта 6нчы этапка чыгуы да бар. Ләкин бу әлбәттә психологлар фикеренчә генә. Тормышта бөтенләй башкача килеп чыгарга мөмкин. Әлеге этапларның урыннары алмашырга мөмкин. Мәсәлән, әле мин кешене бөтенләй начар белмим, мин аның белән әле иптәш тә булмадым, ләкин мин шундук романтик этапка кирдем. Яисә мин әле кеше белән дуслашмадым, әле без дуслар түгел, ләкин мин шундук романтик этапка күчтем. Алай да булырга мөмкин. Әлбәттә, бернинди пар да нәкъ менә түгел шушы 5 этап буенча барып 6нчы этапка килеп җитми. Без төрлечә хәрәкәт итәбез. Һәрбер этапта булу вакыты да төрле. Каядыр без озаграк булабыз. Мәсәлән, таныш булып кына да 1 ай, 2 ай йөрергә мөмкин. Дуслар булып без 2-3 ел йөрергә мөмкин. Ләкин теләсә нинди дуслык романтик этапка килеп җитмәскә мөмкин. Шулай ук теләсә нинди романтик этап җинси мөнәсәбәтләргә дә, гаилә коруга да китермәскә мөмкин. Үзегезнең парыгыз белән нинди генә мөнәсәбәтләрдә булсагыз да, беренче чиратта үзегездән сорагыз. Миңа бу мөнәсәбәтләрдә ничек? Миңа монда булу ошыймы? Бу минем күңелемә рәхәтлек китерәме? Шушы сорауларга төгәл итеп, дөрес итеп җавап бирү сезгә үзегезне кыерсытмыйча, матур, яхшы мөнәсәбәтләрдә булып, киләчәктә парыгыз белән романтик мөнәсәбәтләргә чыгып, алга таба да бергә булырга ярдәм итәр. Шуны да онытмаска кирәк. Парда һәр вакыт 2 кеше бар. Мәсәлән, мин дуслык этабында калырга теләмичә алга таба романтик этапка барасым килә икән, минем парым, минем иптәшем анда бөтенләй барырга теләми, аңа шушында да бик рәхәт икән, мин аны берничек тә колагымнан өстерәп бәхетенә алып килә алмыйм. Һәм моны бары тик кабул итәргә генә кирәк. Чөнки без башка кеше өчен бер кайчан да карар кабул итә алмыйбыз. Һәм парда 2 кешенең дә хәрәкәт итүе мөһим. Анда хәрәкәт төрлечә була. Кай вакыт без бер-беребезгә таба хәрәкәт итәбез, кай вакыт бер-беребездән хәрәкәт итәбез. Ләкин ничек кенә булмасын, 2 кеше дә шушы мөнәсәбәтләрдә хәзерге вакытта калырга теләк белдергәндә генә киләчәктә нәрсә дә булса килеп чыга ала.